Кайнар хит, Болгар радиосында. Кайнар хит, Болгар радиосында. Исәнмесез, хәерле иртә, кадерле җыр моң яратучы дуслар. Эфирда Кайнар хит һәм мин Ләйсән Гарифуллина. Шимбә күпләрнең ял көне булга карамастан яраткан җырчыларыгыз өчен, җаннатар өчен дип иртән иртүк торып утырган сезгә, димәк, безнең хезмәт юкка түгел. Инде язның иң яратмаган өлеше шушы йокыдыр мөгаен. Һәм инде без дә шушы көннәрдә җырчыларыбыз белән йокы турындагы теманы куертып алдык әле. Ни өчен дигәндә, чөнки бу атнада йокы көне билгеләп үтелгән икән бит. Шул форсаттан файдаланып, җырчыларның кайсысы күбрәк йокларга ярата, кем соңга калып йөри, кем инде бөтенләй дә йокларга яратмавын ачыкладык. Темабыз инде билгеле. Әгәр дә сезнең дә әйтер сүзләр бар икән, рәхәтләнеп ВКонтакте шелтәрендә яза аласыз. Җырларга күчкәнче тавыш бирү тәртибендә исегезгә төшереп үтим. Хәзер яраткан җырлар өчен SMS-лар да юлларга кирәкми, шалтыратырга да кирәкми. Бары тик ВКонтакте шелтәрендә Болгар радиосының рәсми аккаунтын гына табырга кирәк. Анда барлык 10 язма да урнаштырылган, бөтенесендә тыңлап чыгасыз һәм иң яратканына гына тавышларны калдыра аласыз. Бар да бик гади. Без исә тапшыру азагында сезнең тавышлар нәтиҗәсендә атнаның иң кайнар хитын билгеләячәкбез. Инде дә башлык, дуслар, бүгенге кайнар хитне Алсу һәм Азат Фазлыевлар ачып җибәрә. Әлбәттә, башка кешеләр шикелле бу пар да бик йокларга ярата. Ләкин инде әгәр дә бу көннең барлыгын алдан ук белгән булсалар, бу көнне көне буе караваттан чыкмас иде дип көләләр алар. Дуслар, без бит бу парның нинди үҗәт, тырыш икәнен беләбез. Һәм инде шундый зурдан-зур уңышларга ирешкәннәр икән, әлбәттә, аларның иртән иртүк тора белүләреннән килә. Менә шулай, дуслар. Әйдәгез бергәләшеп аларның җырларына күчик. Әлегә алар нибары 4нче позициядә, нибары 182 тавыш килеп ирешкән. Алга таба күбрәк җыя алырлармы, юкмы? Кайнар хите Яшик яратып исемле җырлары. Яш вакытлар икке түгел, җибәрмик без аны. Кыен булыр аның белән аерылулары. Бер каян да китмәс ул. Әгәр икәү булсак, Сөюбезне бергә тереп икәү бәйләп куйсак. Уза димә син, уза күрмәсен. Үзең беләсең, берәү генә бит ул яшь вакыт. Яшик
шулай узып китәр микән? Кызулыгы, рәхәтлеге безгә җитәр микән? Уза дина син, уза күрмәсен, үзең беләсең, бер генә бит ул яшь вакыт, яшигән яратып. Уза дина син, уза күрмәсен, үзең беләсең, бер генә бит ул яшь вакыт, яшигән яратып. Бер генә бит ул яшь вакыт, яшигән яратып, яшигән яратып. Достар, инде клип барышында пәйдә булган QR-кодны да күреп алдыгыз. Бу QR-код аша сез безнең рәсми төркемгә мизгел эчендә күчә аласыз. Сезгә бартык гаджетыгызның, телефоныгызның камерасын гына кабызырга кирәк. Һәм инде әлбәттә ВКонтакте шелтәрендә Болгар радиосының рәсми төркемендә сез үзегезнең фикерләрегезне, киңәшләрегезне, теләкләрегезне язып калдыра аласыз. Кайсы җырчыга нәрсә әйтәсегез килә? Языгыз, достар, турыдан-туры эфирда иң кызыклыларын укырга вәгъдә бирәм. Без бүген йокы турында сөйләшәбез һәм әгәр дә бөтен кеше дә йокларга ярата инде дип уйлыйсыз икән, ялгышасыз. Зөлфирә бу сүзләрне кире кага. Мин хәтта кечкенә чагымда әти-әниләр иртәрәк торсын өчен махсус тавышланып йөридем. 10 минут эчендә торып утыралар дип көлә Зөлфирә. Инде бу көннәрдә гомумән Зөлфирә һәм Алмаз Мирзаяновлар нибары 2 сәгать эчкенә тәүлегенә йоклыйлар. Чөнки алар гастрольләрдә йөри. Әле шуңа өстә төрледән төрле тапшыруларга да аларны чакыралар. Шуңа күрә әлегә бу көннәрдә аларга йокы әзләгә икән. Һәм инде сер итеп кенә әйтәләр, бер кайчанда әлеге парның бер каяда соңга калганнары юк. Каяда булса барга кирәк икән, берничә будильник куялар һәм әлеге будильник шалтыраганчы икәүләшеп торып утыралар икән. Менә бу дисциплина. Дуслар, шәптән түгел исемле җыр әлегә 3нче позициядә бара. Ягез яраткан парагызны өстәге ас баскычларга менгерер өчен тавышлар тагы күбрәк калдырга кирәк. Өкінмәбіз дия, кеткен едік айрылып. Тек неге сын өкінідірі, яшибіз гүл сағынна. Ялгыш жырга язган икән, бәхетебез кителде. Үзеңдә бит онытмаган, әллә белми дисеңме? Шәптән түгел, хәлләр икебезнең дә. Сагынабыз, юксынабыз, тик сиздермибез генә. Үткәннәрне искә алып, янабыз да көябез. Тик нигә соң әйтә алмыйбыз, әле дә бит сөябез. Шәптән түгел, хәлләр икебезнең дә. Сагынабыз, юксынабыз, тик сиздермибез генә. Үткәннәрне искә алып, янабыз да көябез. Тик нигә соң әйтә алмыйбыз, әле дә бит сөябез. Достым, миңа синең ярдәм кирәк иде. Йөргән кызыма тәкъдим ясарга булдым. Тәкъдим? Әйе. Син бит йөргән кызың да юк иде әле. Без йөргәнә башладык. Ага. Һәм Тимерне кызы вакытында суасым килә. Кем тырышлыйсың? Син үзең дә шулай йөрдең бит.
Ол өтен әлі қашан болған айбір. Аны еске алмайық. Ненде ярдым? Көрішкенде кетесің гел, ашығам деген болып. Әузің неше мәртебе, қарайсың бет бұрылып. Күріне көзлеріңнен үк, жүрегіңнің ялқына. Хәлләрімні сұрашасың, әлі кімдер арқылы. Шәптен түгел, хәлләри көбізніңіне. Сағынамыз, юқсынамыз, тек сездірмейбіз гіне. Өткендерні еске алып, янабыз да күйебіз. Тек неге соң айта алмайбыз, әлі де бит сүйебіз. Шәптен түгел, хәлләри көбізніңіне. Сағынабыз, юқсынабыз, тек сездірмейбіз гіне. Өткендерні еске алып, янабыз да күйебіз. Тек неге соң айта алмайбыз, әлі де бит сүйебіз. Өткендерні еске алып, янабыз да күйебіз. Тек неге соң айта алмайбыз, әлі де бит сүйебіз. Шәптен түгел. Ике йөзгә якын тавыш килеберештә әлеге дуэтка бу минутлардан, һәм инде шушы 200 тавыш аларга 3нче баскычта булырга мөмкинлек бирә. Тагы да өскәрәк күтәрелсен дисәгез, дуслар, активрак булыгыз һәм Зөлфирә һәм Алмаз Мирзаяновларга тагы да күбрәк тавышларыгызны көтеп калабыз. Ә хәзер дуслар, лидерлар рәтендә булган Илнар Ялалов турында бераз гына сөйләшеп алдык әле. Әлбәттә, ул да йокларга бик ярата, ләкин балаларны мәктәпкә илтергә кирәк, бик күп эшләрне эшләп өлгөргә кирәк. Шуның эчендә ул иртүк торырга инде күнеккән. Яшәрәк чагында йоклап кала торган гадәте дә булган. Хәзер инде шул мизгелләрне искә төшереп, бераз гына уялып та кала икән. Дуслар, инде алга таба дәвам итеп, Фәния Газипова менә шушында СМС язган. Якташыбыз Илнар, молодец, халкыбызның онытыла барган җырларын, милли моңнарын югалтмыйча киләчәк буыннарга тапшырасың. Моң чишмәләрең саекмасын, иҗади уңышлар сиңа дип язып җибәргән. Чыннан да бу ретро җыр күпләрнең күңелендә инде аматур хатирә булып сакланып килә. Тагын бер кат бу моңнарны ишетигәле Бандюк кызы Зиләйлүк хәзер эфирда. Yaraklарға жәйеліп ята, туған яқның иген қырлары, шул қырларда тырышып ішілей, біздің яқның оңған қызлары, шул қырларда тырышып ішілей, біздің яқның оңған қызлары. Зилі жилләр иса зилләйлүк, зилі жилләр иса зилләйлүк, зилләйлүкнің билі нәзік, зилләйлүкнің біләгінде біләзік, зилләйлүкнің билі нәзік, зилләйлүкнің біләгінде біләзік. Alma berili canıyım, almalar berileri bola ol, can yaratkan küngelin artkan, yar bergene bola ol.
Küngelen arkan Yar bergene Bulaul canayım Zil zil jiller ise zilleyluk Zil zil jiller ise zilleyluk Zilleylukның bille nazik Zilleylukның billeginde billezik Zilleylukның bille nazik Zilleylukның billeginde billezik Zile zile jiller ise zilleyluk Zile zile jiller ise zilleyluk Zilleylukның bille nazik Zilleylukның billeginde billezik Zilleylukның bille nazik Zilleylukның billeginde billezik Zile zile jiller ise zilleyluk Zile zile jiller ise zilleyluk Zilleylukның bille nazik Zilleylukның billeginde billezik Zilleylukның bille nazik Zilleylukның billeginde billezik Kaynar hit Bulgar Radiyosunda Қадірлі достар, біз турыдан-туры эфирді ішлейбіз һәм мен сіздің есігізге төшірем яратқан жырығызға тауыш юларға тілей сүзген сізге ВКонтакте шілтерінде Бұлғар радиосының рәсми аккаунтын табарға керек. Олайғына да түгіл, тауышларғына түгіл, инде сіздің фикірлер, кеңешлер де қабыл итілі, матур-матур тілеклер, бәлки жыршыларығызға сәлемнәр юлларға тілейсіздер. Қысқасы, ең қызықлы, ең үзіншәліклі хабарларыны біз турыдан-туры эфирді оқайшақбыз. Айнур Галләмов безнең кайнар хитне дәвам итә. Бу егет бик тә йокларга ярата, заманында бик күп йоклаган һәм хәзер әлеге йоклаган сәгатьләрен, вакытларын әрәмгә узынытып, шулай ук үкенә икән. Шуның кадәр күп эш эшли алганмын, ә мин йоклап ятканмын дип үкенә ул дуслар. Үкенерлек булмасын, хәзер үк Айнур Галләмовка үзегезнең тавышларыгызны юллап карагыз. Günlerimde seni uylab uzam Sağışlarını nişik juyarga Yalgızlıktan yerek şaşar indi Bilmimiz canlı kaya kuyarga Ezgelenen parasız akışlarday Aman seni güne yuksınan Yazmış jillerine taşlasan da Sen yanındağına bitseman Ezgelenen parasız akışlarday Aman seni güne yuksınan Yazmış jillerine taşlasan da Sen yanımdağına bir zaman Taşlap gittin yalğız, gittin mine İni bәхетligine şağımda Yürek yarasından kanım dama Gönlerimnin yaktı tağında Ezgelenen parasız akışlarday Aman seni güne yuksınan Yazmış jillerine taşlasan da Sen yanımdağına bir zaman
Күтем хаман Син килерсің кебек тоява Әллә өмет алдый күзләремнән Яшьләр коява Изгәләр барысы салкышлардай Хаман сине генә юксынам Язмыш җилләренә ташласаң да Син янымда гына битсыман Изгәләр барысы салкышлардай Хаман сине генә юксынам Язмыш җилләренә ташласаң да Син янымда гына битсыман Айнур Галләмов башкаруындагы «Сине юксынам» исемле җырны сез 5нче баскычка бу минутларда урнаштырдыгыз. Үзегез дә кирип карый аласыз. ВКонтакте шелтәрендә Болгар радиосының рәсми төркемендә әлбәттә әлеге егетебез өчен сез тагын тавышлар юллап калдыра аласыз. Инде чираттагы катнашучыбызга күчик, ул да булса Анастасия Макарова. Бу кызыбыз безнең инде бик йокларга яратучылар рәтеннән алайгына да түгел, һәр даим бөтен җиргә сыңа калып йөри икән. Бу минем кимчелегем, минем якыннарым инде моңа ияләнде дип көлә Анастасия Макарова. Һәр бер нәрсәдән позитивлык таба белә алучы Анастасия Макаровага да сездән күп итеп тавышлар кирәк, дуслар. Әлегә Елмай исемле җырын тыңлыйк. Bana yazsın nigatiller Sin yaşelle bikrak Ya hızlep unga soğan qarayım Yalma yaşa sirak Yalma yazsın nigatiller Jilbezaksin bikrak Bir bulsa da
Кайнар хитнең лидер катнашучысы Ләйсән Махмут үзен якы шүлмәге диеп атады. Ләкин дуслар, әгәр дә кирәк икән, ул бер дә йокламыйча җигелеп эшләргә дә әзер. Әгәр дә син үзеңә җаваплылык алгансың икән, син әлеге җаваплылыкны ышанычын акларга тиешсең дип әйтә Ләйсән Махмутка. Һәм инде дуслар, аның исеменә килеп ирешкән бик күп хәбәрләрнең берничәсендә укып үтәсе килә, җанатып шундый матур хәбәрләр килә. Әлбәттә, Ләйсән Махмутова дип яза Руслан Жданов. Яратам да инде шул Ләйсәнне, җырларын, кыяфәтен. Аны тыңласам, күңелләрем күтәрелеп китә дип яза ул. Тагын бер хәбәр килә. Милена яза, только за алмазы Зульфиру Мирзаянова. Алар иң шәпләре дип язып җиппәргәннәр безгә. Чираттагысы, о, Динә Саттаров яза, ура! Ниһаять, каникуллар җитте һәм мин яраткан кайнар хит тапшырын карыялам Ләйсән Махмутова өчен җанатам дип яза. Чыннан да барлык укучыларны шушындый матур, зур вакыйга бәйрәм белән котлыйм һәм инде бер атналык каникулларда рәхәтләндереп ял итегез укучылар. Сез моңа лаек. Без исә кайнар хитне дәвам итәбез. Хәзер үк бездә Ләйсән Махмутова Ачуланма исемле җыр белән. Düşlerine girsem aşılama, bek sağındım seni canım değilsem, kışağıma alıp seni kapat, kaynar hisler bilen bir öpsem. Düşlerine girsem aşılama, ben bittiğine canım bek sağınam, eskilene yürek ılda ağlay, suyutlarında min yanar. Oh, düşlerine girsem aşılama, ben bittiğine canım bek sağınam, eskilene yürek ılda ağlay, suyutlarında min
Жопларда Лейсән Махмутовага 3480 тавыш килде. Ай-хай білмейм, қайсы қатнашучы бүгін аны үтіп ките алыр мекен. Хәйер бар да үзгәрергә мөмкин әле. Без ул арада ниһаят йокларга яратмаучы кешене таптык. Ул да булса Арсен Камакаев. Тәүлегенә нибары 5-6 сәгать кенә йоклый ул. Бер үк вакытта ятам, бер үк вакытта торам, организм шуңа ияләнгән иде дип безгә сөйләде Арсен Камакаев. Гомумән аның барлыгы җаваплары да һәр вакытта да шуның хәтер үзенчәлекле һәм җырлары да бит аның бик үзенчәлекле дуслар. Әйдәгез тагын бер кат аның башкаруындагы җырны тыңлыйк һәм тавышларны кызганлык. Sing me
Әхсән Камакаевка бу минутларда 10 тавыш килеп иреште, ләкин бу тавышлар аның хәтта беренче бишлеккә кергә дә әлегә мөмкинлек бирми. Шуңа күрә әйдәгез активрак. Без йокы турында сөйләшәбез, дуслар, һәм Казан егетләре төркеме дә озак йокларга яратучылар армиясын тулыландырды. Егетләр хәтта гастрольләрдә дә рәхәтләнеп йоклыйлар икән. Ятыпмы, басыпмы, утырыпмы, мөһим түгел. Тавыш тиешенчә яңгырасын өчен организм ял итәргә тиеш дип аңлатты безгә Айдар Әгъләмов. Инде егетләр арасында иң озак йоклаучыны да билгеләп булмады. Алар бөтенесе дә сәгать 12-дә яталар һәм сәгать 8-дә торалар икән. Әйтерсең лә кешене сайлаганда бер-берләренә охшатып сайлаганнар. Инде кайнар хитта яшьлегемә кайтам җырын ничә тавыш җыяр һәм кайсы баскычка күтәрелер карап карыйк. Яшьлегемә кайтам, истә һаман. Авыл юлларыннан каршыңа барам. Туган яктаннары, су буйлары, рәхәт сиңа кабат кайтулары. Яшьлегемә алып кайта авыл юллары, рәхәт туган якка кабат сагынып кайтулары. Яшьлегемә алып кайта авыл юллары, рәхәт туган якка кабат сагынып кайтулары. Берләштерә безне туган җирләр, якын миңа барда үз кешеләр. Туган якка кайттым, әй авылым, сагындым туганнар, сезне сагындым. Яшьлегемә алып кайтам, күңел һаман туган якта. Яшьлегемә алып кайтам, күңел һаман туган якта. Яшьлегемә алып кайта
Дуслар, исегезгә төшерәм, без турыдан-туры эфирдә эшлибез һәм әлегә тавыш бирү дәвам итә. Нибары 15 минуттан без инде нәтиҗәләр дә ясаячакбыз. Һәм инде ВКонтакте шелтәрендә Болгар радиосының рәсми аккаунтына килеп ирешкән хәбәрләргә тукталып үтәсе килә. Кабаттан Илнар Ялаловка бик күп хәбәрләр килә. Хәтта Илнарның әнкәсе дә язган: Гилия Ялалова, Илнар улым, афарин, без синең белән дигән. Әлбәттә, әтиең, әниң синең өчен борчылып торганда уңышларга ирешәсең инде ул. Әлбәттә, Илнарга зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Тагын бер СМС хәбәр, СМС түгел, ВКонтакте килгән хәбәр. Фирдания Сабирова яза: Мирзаяновлар искиткеч парлар, бик матур җырлыйлар, аларга уңышлар дип җан ата. Һәм инде Ләйсән Махмутова исеменә дә бик күп матур хәбәрләр килгән. Башлыча инде нәкъ менә аның өчен тавыш бирдем дигән хәбәрләр бик күп, дуслар, үзегез кереп укый аласыз. Без инде чираттагы катнашучыга күчәбез. Ул да булса Элина. Шулай ук йокларга бик ярата. Үзен ябалак дип атады. Төнлә хәтта үй җыештыра ала, ашарга пешерә алам дип. Менә шулай үзенең тырышлыгын да әйтте безгә Элина. Кайнар хиттә аның әнкәм күзләре исемле җыр катнаша һәм әлегә җырда күпләрнең күңелен яулап ала алды инде. Тагын бер кат тыңлыйк. Изләми
Кем күзләре искиткеч матур моңлы җыр. Дуслар, әлеге җырны сез шулай ВКонтакте шелтәрендә табып, тавыш юллап җибәрә аласыз. Һәм инде мин кабаттан ВКонтакте шелтәренә күз салам һәм күрәм, Мирзаяновларның җанатарлары активлашты. Ләйсән Әхмәтшина яза: Мирзаяновлар иң яхшылары, алар өчен тавышымны бирдем, аларның җиңүләрен телим, уңышлар сезгә дип язып җибәргән. Ландыш Сабирова, шулай ук Зөлфирә һәм Алмаз Мирзаяновлар ди, Гүзәл Сәләмова һәм башкалар. Ләкин әйтергә кирәк, дуслар, Зөлфирә һәм Алмаз Мирзаяновларга бу минутларга нибары 200 генә тавыш килеп ирешкән. Бәлки ниндидер тылсым булып, инде алар бүген беренче баскычка менә алырлар. Дуслар, кәефләрне төшермик, мин сезнең исегезгә төшерәм. Ай азагында барлык тавышлар да кушылачак. Һәм инде иң күп җыйган тавышны без инде мартның соңгы шимбәсендә ачыклаячакбыз. Шуңа күрә ышаныч әле бар. Ә хәзер без күчәбез чираттагы катнашучыларга. Рамилә һәм Рамил Хәйретдиновлар ышанма исемле җыр бүген кайсы баскычка урнашыр, карыйк. Ник дәшмисең уйга чумган күздән? Нигә серле, нигә яман суң? Ышанмыйсың шишеп һәлак күңлең? Нигә икән сиңа бик моңсу? Нигә икән сиңа моңсу? Һәр сүзеңне тыңлап, дәшмәсәң дә аңлап, күзләреңә карап торырмын. Синең хыялыңны ишенә ашырырмын, яныңда булырмын. Ышан миңа, яныңда булырмын. Ышан миңа, ишенә ашырырмын, хыялым. Ышан миңа, ышан миңа. Синең генә яннарыңда булу, теләге бит миндә көчле. Онытмыйсың әгәр кире каксаң, мин кайлардан табармын көчне. Һәр сүзеңне тыңлап, дәшмәсәң дә аңлап, күзләреңә карап торырмын. Синең хыялыңны ишенә ашырырмын, яныңда булырмын. Ышан миңа, яныңда булырмын. Ышан миңа, ишенә ашырырмын, хыялым. Ышан миңа,
Шулай итеп, турыдан-туры эфирда барлык 10 җырны да карап чыктык һәм хәзер нәтиҗәләр ясыйбыз һәм карыйбыз. 3500-гә якын тавыш белән бүген Ләйсән Махмутова җиңде. Ачуланма исемле җыр әлегә атнаның иң кайнар хите, чын күңелдән тәбрик итәбез. Исегезгә төшерәм, дуслар, 2нче атнага 27 март көнне инде безнең нәтиҗәләр ясау көне булачак. Барлык атналарның тавышлары да кушылачак һәм иң күп тавыш җыйган җыр ай җиңүчесе булачак. Шулай булгач, инде актив булыгыз һәм катнашырга онытмагыз. Инде тагын бер кат саубуллашыр алдыннан барлык укучыларны каникуллары белән тәбрик итәбез. Рәхәтләнеп ял итегез, балалар. Әле бүген халыкара бәхет көнедәм, дуслар, сезгә бәхет телибез. Сезнең йөзләрегездә елмаю чаткылары бер кайчанда китмәсен дигән теләктә саубуллашабыз. Сезнең белән мин Ләйсән Гарифуллина булдым. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Кайнар хит, кайнар хит.